Әтиләргә, әниләргә Ходай бирсен сабырлык. Беркайчан да балаларга күрсәтмәсен авырлык. Мин, мин ничек, ничек? Диеп яшәү ай рәхәт. Олы йөрәк сезгә бит ул. Әти-әнкәй, мең рәхмәт. Ходай Тәгалә алар тилмереп үсә торганнардыр, әти-әни дияргә. Аларны Ходай Тәгалә безгә, безнең йөрәккә якын итеп яраткач, Ходай Тәгалә аларның да йөрәгенә шулай эшкәртә торгандыр. Кайтканда ук әти-әни, детдомга барып керәсең, әти, әни дип, мине дә алыгыз дип шулай килеп кочаклыйлар алар. Үзеңнән үзең ул сабыйларга карап, әгәр кодрәтемнән килсә, бөтен детдомны алып кайтыр. Ну, хәзер 58 яшь тулды. Мин әтиле бүген һәм әниле, бәхетемне бүген тоямын. Безнең авыр ачы язмышларны беркемгә дә бирмә, Ходаем. Әткәм, әнкәм, сезнең каршыгызда рәхмәт әйтеп башым иямен. Гомерем буе сезне хөрмәт итеп, минем әти-әнием диярмен. Алар үзләре ничектер, менә аларның да һәрберсендә аерым язмыш. Кайсысы мунчада ыргытылган, кайсысы 5 яшендә. Менә Айнурымны чүплек савытына бәреп киткән әнисе Лениногорскийда инде 5 яшендә аяклары белән начар иде. Хәзер Аллага шөкер, тай белән бер рәттән чаба. Зилә дибез инде Зуебызны, әнисе нигә мунчада 11 айлык чагында бәреп киткән. Һәрберсендә төрле язмыш. Мин бәхетле, Аллага шөкер. Мына бу алган соңгы кызыбызны 3 тапкыр телевизордан күрдем мин. Мына шул вакытта Ислам бар әле дидем. Жаннага үзем кереп заявление яздым мин Жанна Викторовнага. Ислам белмәде дә әле. Әйе, аннары калдырмый барып карадык. Белде инде төрле яклап инвалид икәнлеген. Бире дә йөрәген операцияда булган, эпилепсик та бөтен нәрсәсе бар. Калдырмыйбыз дидек. 6 килодан 400 граммлы бала иде. Мына шул. Яу, кызым, кил. Шул, не? Аннары бит инде Аллага шөкер хәзер. Үсәбез менә шулай, сүләргә өйрәнәбез. Ярамый, кызым. Сүләргә өйрәнәбез, йырларга өйрәнәбез. Һәрберсе үзенә күрә һөнәрле, яшим дип яшиләр, ярамый. Яра. Аннары нәрсә дим мәкеләгәнем. Хөкүмәттә булыша, Алланың изге рәхмәте яусын. Үзебезнең районнан да нитәләр, Аллаһ шөкер, һәрбер вакытта ни булышалар. Нинди вопрос белән барсак та. Кызым, тукта инде. Я, я, яратам, яратам. Алар действительно рассолда тоттып, әйбәт иттереп кабул иттеләр. Бар, кер, кер, чиләк алды, кер, кер. Утар. Бәнде.